Чираттагы кытлау хатыбыз зур чиркли авылына аша. Бүген үзенең 30 яшьлек матур юбилейлы туган көнен Нурия Арслан кызы Куликова каршылый. Шушы матур гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Усман, кызы Диния, улы Камил кытлылар. Әлеге теләкләргә шулай ук әтисе Арслан, әнисе Нәзирә, кайнатасы Айсә, кайнанасы Наҗия дә бик теләп кушылалар. Бер нинди байлык белән дә тиңли алмаслык яраткан хатыным. Бүген сине юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйсым килә. Синең күзләреңә караган мизгелләрдә мин тулаем наз һәм бәхет диңгезенә чумам. Рәхмәт яратканым, шундый олы бәхет бүләк иткәнең өчен. Син минем бар бәла-казалардан саклый торган фәрештәмә әверелдең. Син бит бу җир шарының иң якты кояшы минем өчен. Татлы балаларымны бүләк итүең өчен дә рәхмәт укыйм. Өебезгә бәрәкәт истәүче, якты нур сибүче дә син бит ул җаныкаем минем. Язмышыма шушы олы бүләк өчен мин бик рәхмәтле. Бу бәйрәмеңдә сиңа бары сөюең турында сөйләп, исәнлек теләр идем. Бергә хыялланган бар максатларыбызда ирешелсен йөрәгем. Син минем татлы төнем, якты көнемдә. Гыйнвар аенда Алла бирсә, безнең бергә яшәгәнебезгә инде 10 ел тула. Шул вакыт эчендә син минем өчен иң кадерле кешем булдың, сөеклем. Кызыбыз Диниягә дә 27 сентябрь көнне 9 яшь тулды. Татлы алмамны да шул фырсаттан кытлап китеп, бәхет теләр идем. Минем яшәешемнең яме дә, тәме дә сез бит. Кечкенә генә булса да уңган булды хатыным. Бер нинди патша бикәгә алышмаслык алтыным. Кайгыртучан әнисе ул кызым белән улымның, яктыртучы маягы да минем тормыш юлымның. Синнән башка бу дөньяда нишләр идем икән мин? Яшәвемнең мәгънәсе дә, бар матурлыгы да син. Саулык булса, бар да була, язсын озак яшәргә. Бер-беребезгә һәр вакыт хөрмәт белән дәшәргә. Кадерләнибез, яраткан кызыбыз һәм сөекле киленебез. Без дә Усманның бар җылы теләкләренә кушылып, синең бу кабатланмас юбилееңдә олы бәхетләр теләр идек. Бүгенге көндә синең тирә-юньдәге кешеләрең яшәешеңнән нык канәгать. Алда да бу шулай булсын. Дөньяны ашыктырмыйча, балаларыңның бар казанышларына да куанып яшәргә язсын. Безгә күрсәткән бар хөрмәт мәрхәмәтең өчен Хак Тәгалә сине дә олыласын. Без барыбыз да сине бик яратабыз. Октябрь айы тудыра диләр каты күңелле кеше. Дөрес түгел бу сүзләре, Аллаһының үз эше. Тудырган сине дөньяга йомшак күңелле булып, тырса иде гомерләрең бәхет, шатлыкка тулып. Бер кайчан да уфтанмыйча, безнең барын онытма. Юлларыңда начар кеше, усалларга юлыкма. Кирәк булса сиңа ярдәм, бик тиз килеп җитәрбез. Гомерләрең бәйрәм итеп, шатландырып китәрбез. Хөрмәтле Нурия Арслановна, матур юбилей бәйрәмегез мубарәк булсын. Алда яңгыраган җырны да кабул итеп алыгыз. Yarattan mezellep
aşna, yolların birgellep